Эфирда Хәтер рубрикасы. Барыбыз да белүебезчә, бу рубрикада без бүген арада булмаган, вафат булганнарга сагыну, юксыну хисләре җиткерәбез. Бүгенге тапшыруда без бар гомерен кешеләр сәламәтлегенә багышлаган Өлфәт Зөфәр улы Хөснетдиновны искә алабыз. Югары Яркәй авылында яшәгән кадерле энем. Өлфәт Зөфәр улы Хөснетдиновка, әгәр исән булса, бүген, 27 нче март көнне 56 яшь тулган булыр иде. Әмма аяусыз үлем 2018 нче елның унынчы ноябрендә аны безнең арабыздан мәңгелеккә алып китте. Кадерле туганым Нәсихә һәм Зөфәр Хөснетдиновларның үрнәкле гаиләсендә дөньяга килә. Югары Яркәйдәге беренче урта мәктәбендә белем ала. Бәләкәйдән үк туганым табиб һөнәре белән кызыксынып үсә һәм укуын тәмамлагач, Уфа шәһәренең Башкорт дәүләт медицина университетына укырга керә. Укыган чорында үзенең төркемендә комсорг булып сайлана. Оештырылган чараларда активлык һәм инициативалык күрсәтә. Укуын уңышлы тәмамлагач, Дүртөйле районының үзәк дәваханәсенә хирург булып юллана. Биредә бер ел эшләгәч, туган районына кайтып, хезмәт юлын дәвам итә. 1992 елда реанимация бүлеге ачылгач, тәҗрибәле белгечне анестезиолог-реаниматолог булып тәгаенлиләр. 1997, 1999 елларда әлеге бүлекнең мөдир вазыйфасын да башкара ул. Үз эшенең остасы. Авырулар белән бергә аларның газапларын, авыртуларын кичерүче, өмет, ышаныч уятучы сүзләр табучы була ул. Эшләү чорында бик күп кешеләрнең гомерен саклап калуга зур өлешен кертте. Халык аңа һәрчак рәхмәтле булды. Гомеренең 30 елын район халкының сәламәтлеген саклауга багышлаган чын табиб булды ул. Кадерле энем бик акыллы, уңган, ярдәмчел, ачык йөзле, киң күңелле, гадел, тырыш кеше иде. Шуңа да хезмәттәшләре, район халкы аны хөрмәт итте. Аның юклыгына күңелем һич ышанмый. Сагынам, юксынып искә алам. Кадерлемнең авыр туфрагы җиңел, урыны оҗмахта булсын. Һич китмисең минем күз алдыннан, Син тересең минем күңелдә. Минем кайнар йөрәк типкән чакта Син булырсың аның түрендә. Тормыш сүнми, дәвам итә. Син генә юк, әрни яралар. Искә алып сине яхшы яктан Онытмасын иде белгәннәр. Син яшәргә тиеш идең дә бит, Тәкъдирләргә юк шул чарасы. Сине югалтудан авыр хәл юк, Һич төзәлми йөрәк ярасы. Иртә киттең безнең арабыздан, Югалтулар авыр һәр чакта. Күңелләрең синең изге иде, Урыннарың булсын оҗмахта. Сине сагынып, апаң Сәкинә.